Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Студияда мин Роза Дятуллина, бүген безнең программада. 8-нче Бөтен дөнья татар яшьләре форумы пленар утырышында нинди мәсьәләләр күтәрелде? Татар темасы ничектер глобаль рәвештә дөньяда яңгырый алмады әлегә таба. Ничектер менә минемчә аны яшьләр генә яши ала. Ниндидер яңа идея белән тетрәндереп мәндә шокка китереп барыбер дөнья күләменә безнең сәнгатьне, мәдәниятны яшьләр таныта ала. Төбәк мәчетләрдә татар теленең кулланылышы ни дәрәҗәдә? Татарстанның читтәге күп мәчетләрдә русча вәгазьләр бик күп. Ул традицион татар мәчетләре булган мәчетләрдә мондый хәл булырга тиеш түгел. Ижауда белмәгән кеше, аның белән сәхнә тотмаган үзешчән юктыр. Илгизәр Шакировка 60. Бір ел йөргәнем инде музыканы школага, шуннан соң баян белмәгач, менә булмайды инде теоретически гына. Шуннан соң әке белән алып бирделәр шул баянны. Тырыша. Төркиянең Истанбул шәһәрендә белем алучы студентлар белән Илсур Нафыйков очрашты. Аталарыбыз әйтүенчә, уку энә белән кыю казу белән бер тигез. Шуңа да карамастан безнең студентларыбыз җәйге ял көннәрендә тырышып белем ала. Тарихи ватан сәхифәсендә Салих Сәйдәшев һәйкәле. Салих Җамалетдин улы Сәйдәшев күренекле композитор, мөгаллим һәм дирижер, татар профессиональ музыкасына нигез салучы. Киләчәк яшьләр кулында, алар өметле, бай фикерле, яңа идеялар белән яналар, иң мөһиме татар җанлы. Сүзебез 8-нче Бөтен дөнья татар яшьләре форумында катнашучы делегатлар хакында. Бүген җыенның пленар утырышы узды. Проектлар аллеясы тәкъдим ителде. Вакыйга урыныннан Гөлия Садыкова видео язмасы. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы үз эшенә Россия төбәкләре һәм чит илләрдәге 130 татар яшьләре оешмасын ала. Бүген алар барысы да биредән бер мәйданда тәҗрибә уртаклашалар, фикер алышалар. Фаида татар яшьләре оешмаларының проектлар аллеясы оештырылган иде. Проектларның һәр берсе милли татар халкының мәнфәгатьләрен алга сөрә. Без сезгә тәкъдим итәбез. Ике проект Мәскәүдән Татапатыла татар яшьләре ру порталы. Аның ярдәмендә сез үзегезгә кирәкле әйберләр таба аласыз. Танышуларны, маркетлар, бөтен хезмәт товарларны, онлайн радиосы. Сәләт вики мәктәбе ул гомумән бөтен дөнья күләмендә уникаль проект. Чөнки бармакларда саналырлык шундый мисаллар кайчан викимедислар, балалар белән эш алып баралар. Һәм безнең очракта Сәләт вики мәктәбе проекты ул яшь буынны, аеруча инде сәләттә булган сәлкешләрне, әйдәманнарны Википедия мөмкинлекләр белән таныштыру һәм инде әлбәттә аларны шул мөмкинлекләрне киләчәктә дә кулландыру. 8-нче Бөтен дөнья татар яшьләре форумының пленар утырышы башланырга санаулы минутлар гына калып бара. Без менә хәзер Корстон сәүдә күңел ачу үзәгенең зур залында. Аңынчы татар яшьләре белән аралашып алыйк. Бөтен Кытай буенча 3000-гә хәтле татар гына бар. Бик әз. Һәм анда без һәр ел Сабан бергә узабыз, һәм Нәүрүз бәйрәмендә бергә уздырабыз. Гаит бәйрәмнәрендә, Курбан гаиттә, Ураза гаиттә бергә гаиләләргә барып, кунакка булып, кунакларга чакырып, шулай аралашып бетәбез. Шуңа күрә телләребез сакландылар. Ничә тел беләсең үзең? 7 тел беләм. Ләкин татар теле минем өчен ул әни тел булгач һәм мин татар телен сөйләшкәч бик рәхәтләнеп китәм. Үзем форумда катнашкан иптәшләргә бер теләгем тырышып, тырмашып татарча сөйләшегез. Башка телләрне кымаша аламагыз. Казакъстанның һәр шәһәрендә татар, башкорт мәдәни үзәкләре үз эшләрен эшли. Анда әбиләр дә, бабайлар да, яшьләр дә, балалар да йөри. Әмма безнең татар теленең дәрәҗәсе шундый югарыда түгел дип уйлыйм.
безнең яшьләребез инде күбесе русча сөйләшәләр. Гаиләләрдә русча сөйләшкән кешеләр, алар татарча белмиләр, үкенечкә каршы. Һәм минем гаиләмдә әбием, әнием татарча сөйләде. Ирем немец булса да, ул безнең татар телен укып, татарча җырлар җырлый һәм шулай без татар телен саклап калабыз. Иң күп делегатлар Башкортстан Республикасыннан һәм Мәскәүдән килгәннәр. Biz 100 кеше Мәскәү өлкәсе белән бергә, һәрберебезнең башыбызда түбәтәй. Шуңа күрә менә шул максат белән без килдек. Димәк, татар милли киемнәрен дә шулай масштабировать итүне русча әйткәндәйме? Менә Эленар әйтеп китәле, бүген татар яшьләренә ни җитми? Бүген татар яшьләренә җитеп бетми, бәлки милли үзаңлык. Татар яшьләре үзләренең миссиясын аңласа, менә алар татарның киләчәге, теленең киләчәге менә алар нәкъ шуларның кулында. Татарстанның киләчәге, гомумән милләтнең киләчәге нәкъ алар кулында икән аңлап алсалар, бик яхшы булыр иде, чөнки бу безнең миссияләр тиеш, чөнки яшьләрдә генә безнең киләчәк. Яшьләргә бәлки бераз ирек җитеп бетмидер, әмма ләкин бүгенге көндә бу шундый яңа буын җитте, ул ирекле уйларга тырыша, ирекле ниндидер эшләр эшли. Пленар утырышны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев ачып җибәрде. Яшьләргә Татарстан Республикасы президентының тәбрикләү хатын яңгыратты. Шәхсән дә форум эшенә уңышлар теләде. Һәммәсенең имдәттерәк, менә шулай бер-беребез белән аралашып, дус булып, яңа дуслар табып, бергәләшеп, ныклап эшләп, үзебезнең татарлыгыбыз өчен, милләтебез өчен горурланып, алга барырга. Чыгышы ахырында Васил Шәйхразиев татар яшьләренә Татарстан Республикасының һәм Бөтендөнья татар конгрессының дәрәҗәле бүләкләрен, мактау һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Чара аерым чыгышлар белән дәвам итте. Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин соңгы 2 елга нәтиҗәләр ясады. Чыгышында ул яшьләрнең интеллектуаль яктан үсештә булганын, шактый активлашуын билгеләп үтте. Соңгы 2 елда гына Казанда 25кә якын татар телле берләшмә барлыкка килгән. Безнең инде шундый шигар, ул 2050 елга кадәр безнең шундый план, хыяллар. Ничек итеп без аны күрәбез? Менә һәр чыгыш ул шушы схемага нигезләнгән. Һәрбер өлкә буенча шундый якынча карта төзибез. Безне кызыксындырган темалар ул гаилә һәм тәрбия, мәгариф һәм тел, яңа мәдәният, бизнес, фондлар төзү, стипендиялар булдыру, шул инициативалар белән чыгу, яңа мәктәп моделен популярлаштыру, ачык университетка беренче адымнарны ясау һәм башкалар. Алар бөтенесе дә резолюциядә үз урынын табачак дип уйлыйм. Пленар утырышның беренче өлеше чыгышлар белән дәвам итте. Икенче бүлеге иртәгә булачак. Резолюция кабул ителәчәк. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Мәгълүм булганча, Ульяновск, Пенза өлкәләрендә һәм Мордовиядә бүген 2, ә Свердлов өлкәсендә 6 диния нәзарәте һәм мөфтият эшләп килә. Мөфтиятләр белән бергә төбәкләрдә мәчетләр саны да еллап түгел, айлап арта бара. Нәкъ менә узган гасырның 90нчы еллар азагында мәчетләрдә имамнар җитмәгәнлектән, гыйбадәтханәләргә дөньяның төрле илләрендә укып кайткан татар телен начар белүче яшь имамнар эшкә килде. Шунлыктан кайбер мәчетләрдә вәгазьләр рус телендә алып барыла һәм традицион ислам дине дә инкар ителә башлады. Төбәк мәчетләрендәге бүгенге вазгыять хакында үз хәбәрчебез Рамис Сафин. Пенза өлкәсенең 11 мең кеше яшәүче Россиянең иң зур татар авылы Урта Әләзәндә моннан 3 ел элек 11нче мәчет ачылды. Мәчетләрдәге көндәлек һәм гаит намазлары да һәр чак туган телебездә алып барылган. Ләкин соңгы елларда авылга эшкә килеп, бирдә төпләнеп калган таҗик, үзбәк кешеләре булганлыктан, кайчакта мәчетләрдә рус теле дә кулланышка керә башлаган. Татарлар һәм үзгә тел белән сөйләшүче халык булгач, үзгә милләтләр булгач, biraz гына вәгазны, мәсәлән, Актыгын, урыс телендә дә була сөйләргә. Ләкин асылда татарча тиеш булырга. Татар әдәбиятына язучы Гадел Кутуйны биргән Татар Канадысы авылында да читтән килеп төпләнүче дин кардәшләребезнең саны байтак. Яшь имам Таһир хәзрәт рус телен камил белсә дә, гомер буе татар телендә аралашкан авылдашларына тугрылык саклый. Авылдагы 3 мәчеттә дә вәгазьләр бары тик татар телендә генә бара. Кайберләр сорыйлар, ник сез урыс телендә дә барас сөйләп уздырмыйсыз дип әйтәләр. Мин әйтәм, безнең авылга килгәч инде татарчаны өйрәнергә кирәк сезгә. Әлбәттә, безнең татар милли телебезне саклар өчен тиеш татар телендә сөйләнергә. Әмма төрле милләт
читтән килә торган җомаларда урыс телдә дә, конечно, игътибар бирәбез. Но күбесе татар тел. Якын тирәдәге татар авылларында яшәүче эшмәкәрләр бергә җыелышып сөйләшәләр дә Корбан гаете алынган гына авыл урамнарына ислам диненә кагылышлы һәм Коръән сүрәләреннән өзекләр язылган баннерлар куялар. Алар барысы да рус телендә. Урыс телендә язылган булса да, Аллаһ насип итсә, бу яңа куйган баннерларны киләчәктә үзебезнең татар телендә гарәп аятлары белән, Коръән аяты кәримәләре белән язып, аннары хадис шәрифләрен дә язып, татарчасы аңлатмаларын һәм асты тагын урысча да аңлатмаларын бирәбез. Мондый баннерларны беренче булып Чуашстанның Батыр районы Шыгырдан авылында куя башлаганнар иде. Биредә әлмә такталар һәм баннерлар Чуаш Республикасы булса да рус телендә түгел, татар телендә язылган. Бәлки язуларның рус телендә булуы хәерлерәктер дә, чөнки башка милләт вәкилләре дә ислам дин турында аз гына булса да мәгълүмат ала. Мәчетләрдә барлык хезмәт татар телендә бара. Үзенең әнисенең телендәге кәлимәләрне, сүзләрне ишетүе йөрәгенә якынрак. Кайсы вагазны, кайсы телдә минем җәмәгатем уңай кабул итәчәк? Әлбәттә үзенең ана телендә. Ульян селкәсе авылларында башлыча барлык мәчетләрдә дә эш татар телендә генә бара. Өлкә үзәгендәге мәчетләргә монда эшләүче Азәрбайҗан, Таҗик, Үзбәк егетләре һәм ерак чит илләрдән килеп укучы студентлар да йөргәнлектән вагазларны имамнар ике телдә алып бара. Аллаһу акбар дип, ишәбез, сәҗдәләр кылабыз, тәхият укылабыз, сәлам бирәбез. Шундан соң хутбә сөйләде. Без чисто татарча укытабыз. Кемдә шуны конакта булса, инде алар тыңлап торган гармаса, шурасын кидеп яныбыздан. Россиянең күп милләтле Дагыстанның 2005 елда кабул ителгән конституциясе нигезендә республикада дәүләт теле булып рус теле һәм анда яшәүче халыкларның телләре санала. Аларның саны республикада 40-тан артып китә. 99,99% на русском языке. Но есть горные районы, где, естественно, есть свои родные языки. В основном в горных районах, в массиве горное население проповеди ведутся на своем родном языке. Илебездә моннан 8 ел элек уздырылган халык санын исәпкә алу мәгълүматлары буенча Свердловск өлкәсендә 143 мең татар гомер итә. Төбәктә 70-тән артык мәчет исәпләнә. Кызганычка каршы, төбәктәге байтак гыйбадәтханәләрдә вагазлар рус телендә генә бара. Тагын шунысын да әйтик, Свердловск өлкәсендә 6 дини нәзарәт эшли. Проповеди ведутся в основном в большинстве своем на русском языке. У нас в Екатеринбурге большая беда. Вот вроде коренные люди, татары, башкиры, вроде как бы говорят, что мы мусульмане, что это там татарская, не татарская мечеть начинают делить. А сами по пятницам не ходят. Раз-два на пальцах рук хватит, если мечеть заполнена, там 700, 1000 человек, 300 человек где-то заполнены и прочее, а 3-4 там на одной руке хватит пальцев, то татарина находится из этого количества. Кызганычка каршы Россия төбәкләре шәһәрләрендә мөселман милләтенә булган халыклар күп яшәгәнлектән мәчетләрдәге үзара аралашу гына түгел, вагаз сөйләү дә рус теленә күчеп бара. Бүгенге шартларда әлбәттә аны да инкар итеп булмый. Заманасы шул дибез. Татарстанның читтәге күп мәчетләрдә русча вагазлар бик күп. Ул традицион татар мәчетләре булган мәчетләрдә мондый хәл булга тиеш түгел. Безнең ата-бабаларыбыз, әби бабаларыбыз гомер-гомергә мәчетләрдән башлаганнар. Кайсы илгә генә барып чыксалар. Безнең күп җирләрдә имамнарыбыз, татар телле имамнарыбыз җитмәү аркасында төрле татар мәчетләренә, хәтта татарлар салган мәчетләргә башка милләтләрдән имамнар кирип бүген рәислек итәләр. Дуасын теләсә кем укысын, садакасы гына миңа булсын дигәндәй, вагазлар нинди генә телдә алып барылса да, үзебезнең тир түгеп татар байларының хәләл малына төзелгән мәчетләребездә имамнар да татар булырга тиештер. Менә шуны кулдан ычкындырмыйсы иде. Пенза, Ульян, Свердловск өлкәләреннән Дагыстан, Татарстан һәм Чуашстан республикаларыннан Рамис Сафин татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программаның икенче өлешендә. Ижауда белмәгән кеше, аның белән сәхнә тотмаган үзешән юктыр. Илгизәр Шакировка 60. Бір йөргән инде музыканы школага, шуннан соң баян белмәгач, менә булмый инде теоретически гына. Шуннан соң атке белән алып бирделәр шул баянны. Тырыша. Төркиянең Истанбул шәһәрендә белем алучы студентлар белән Илсур Нафыйков очрашты. Аталарыбыз әйтүенчә, уку энә белән кыю казу белән бер тигез. Шуңа да карамастан безнең студентларыбыз җәйге ял көннәрендә тырышып белем ала. Тарихи ватан сәхифәсендә Салих Сәйдәшев һәйкәле.
Салих Жамалетдин улы Сәйдәшев күренекле композитор, мөгаллим һәм дирижер, татар профессиональ музыкасына нигез салучы. Кечкенәдән кулыннан баян төшми. Аны күтәреп башта музыка мәктәбенә йөри, аннары талантын үстерү максаты белән әле балигъ булганчы туган өеннән шәһәреннән аерылып Уфага ук китә. Талантлы баянчы Илгизәр Шакировны ижауда белмәгән кеше аның белән сәхнә тотмаган үзешчән юктырда. Виртуоз баянчы быел 60 яшын тутырды. Аның турында җирле хәбәрчеләребез видео язмасында. Тыңлайдырык Бахтигасиннарны. Вот. Аларны тыңлайдырык. Бөтен популяр җырчылары инде бу вакытта. Гармун тавышын ул иңелек шулай радиодан ишетте. Улының милли моңнарны әсәрләнеп тыңлавын күреп, әнисе Минсара апа Илгизәрне музыка мәктәбенә яздыра. Шунда беренче тапкыр колак ишетмәгән флейта, валторны кебек музыка кыргылларын күрдем ди үзе. Әмма баян классын сойлый. Бер ел йөргән инде музыканы школага, шуннан соң баян булмагач, менә булмый инде теоретически гына. Шуннан соң атки белән алып бирделәр шул баянны. Тырыша. Заказать бәле көттек әле, зак кына көттек аны. Мен бер 3 айдан килде булман. Шул баянын күтәреп өйдән музыка мәктәбенә кадәр Янаул урамнарыннан Илгизәр Шакиров шактый җыя атлый. Мәйтәм әтәңнең гармунын менә истәркә сакла, сатма дидем. Шул беренчесенә име? Шул беренче баян монда тора. Урындыктан аягы җиргә тимидер. Юлда очраган кешеләр баянын күтәреп тамак әйтеп баралар, музыканы школга барганда. Без өйдә булмасак. Сәләтен күреп, аны 6-нчы сыйныфтан соң Уфа музыка мәктәп-интернатына алалар. Аннары сәнгать институтын тәмамлый. Инде ярты гасырдан артык Илгизәр Шакировның кулыннан баян төшми. Суагышына гармун тавышы кушыла. Шишмәле төбәк Удмуртияга күчеп килгәненә дә күп еллар. Яңа урында хезмәт юлын филармонияда башлый. Мәктәпләрдә, ижау заводларында чыгыш ясарга туры килә. Анда дөнья классиклар әсәрләрен, удмурт көйләрен яңгырата. Ә күңеле татар-башкорт моңнарына сусый. Ижауда татар хәрәкәте күтәрелеп, милли ансамбльләр оеша башлау Илгизәргә канатлар куя. Татар бистәсендә урнашкан Спарта халык иҗаты йортында Илгизәр Әзиф улы барлык милли коллективлар өчен алыштыргысыз баянчы. Инде ширек гасырдан артык. Репетицияларның берсе тәмамлануга, икенчесе башлана. Баяны нинди көйләрне генә яңгыратмый. Үзешчәннәр аны оста музыкант буларак кына түгел, һәрвакыт күтәренке күңелле булганы шаян халык эчендә үз итәләр. Без үзебез өйрәнгән җырларны аңа килеп җырлыйбыз. Беренче тапкыр ул берничә минут эчендә шул җырны нотага салып, уйнап җибәрә. Бик кыска баянчы, бик тиз башына сеңдерә. Бөтен безнең җырларында хәтерләп башында тота. Күпме генә анда җырлар, аның белән җырланган җырлар 100гә тулгандыр инде, бер минеке генә. Үзешчәннәргә генә түгел, ижауга гастрольләр белән килгән профессионал җырчыларга да уйный. Рафаэль Ильясов кадәр уйнаган булды. Бер генә концерттан, 2 концерт диде. Уйнап алдык без монда җырларны. Аңа нык җиңел аңа уйнарга. Ул профессионал, көчле җырчы. Буш минутларында иң якын сердәше баян, гармун. Алар аның берничә койсыларын таныш осталары җибәргән. Уйнап кына калмый, алар өчен Илгизәр Шакиров табибка да әверелеп бара. Койсылар төзәтәмдә, койсылар мехларын ремонтировать итәм дирек. Булдырмаганда мастерларга әйтәсең инде. Үзе турында сөйләргә яратмый, аның өчен баяны сөйли. Халык көйләреннән башлап, классик әсәрләрне виртуоз дәрәҗәдә башкаруына карамастан, Илгизәр үзен остага санамый. Бәйгеләрдә сәхнәгә беренче тапкыр чыккандай дулкынлана. Быел Актаныш гармуннары Бөтенрәсәй фестивалендә төрле төбәкләрдән җыелган оста уйнаучыларның шактыен узып, 2нче дәрәҗә диплом яулап кайта. Үзе әйтүенчә, гармунда баянда уйнауга караганда кыйнарак бирелсә дә. Мин гармунчы түгел бит инде, баянчы вот. Как-то неожиданно было, что андай урын бердиләр. Участвовать иткән булды конкурсларда, но фестивальләрдә. Не ожидал просто. Көтмәдем. Ринат Валеевларны да уйнады, күп кеше. Кирам Сатиев булды, бик талантливый виртуоз. Аннан соң
Илгиз Закиров жюриде отырдылар. Илгизер Әсифулы туып торучы яңа җырларны да өйрәнеп бара. Тиздән сәнгать коллективлары өчен яңа сезон башлана. Инде әйтүенчә, Ижау үзешчәннәре сәхнәдә ул уйнаганга җырлауны өстен күрә. Ижаудан Фәнзилә Зиединова татарлар тапшыруы. Җәйнең соңгы аена да килеп кердек. Кояшлы җылы көннәр дәвам итә. Укучылар, студентлар өчен дә күңелле чор, ял вакыты. Ләкин Казан Федераль университеты Халыкара мөнәсәбәтләр институты студентларының бу көннәре башкача уза. Төркиянең Истанбул шәһәрендә белем алучы студентлар белән Илсур Нәфыйков очрашты. Ел сайын Казан Федераль университеты Көнчыгышны өйрәнү институты студентлары төрек телен тагын да тирәнтен өйрәнү максаты белән Истанбул шәһәренә киләләр. Бу елгы җәйдә дә алар биредә. Ел дәвамында Казан Федераль университетында төрек телен өйрәнүче студентлар җәйнең кояшлы көннәрендә дә укуларын ташламыйлар. Чит илдән килгән студентлар өчен төрек телен укыту үзәге укучылар белән 10 елдан артык эшләп килә. Söylediğiniz gibi son dönemlerde özellikle son 10 yıl içerisinde Türkiye büyük bir gelişim gösteriyor. Bu da tabii dil olarak da insanların çekiyor. Nasıl oluyor? İnsanlar işte Türkiye'yi tanımak, Türkiye'yi görmek istiyorlar ve doğal olarak da Türkçeyi öğrenmek istiyorlar. Bu kültür, bu millet nasıl? Bunu görmek, yakından tanımak istiyorlar. Üniversiteler şu anda son 10 yıl içerisinde bir atak yaptı. Şu anda gelişiyorlar. Neredeyse İstanbul'daki bütün üniversitelerin tömeri var. Türkçe öğretim merkezleri var. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak bir özel merkez açtık. Ve şu an burada yaklaşık 25-26 ülke var. Bu öğrencilere Türkçe öğretiyoruz. Hem de kültürümüzü, kendimizi tanıtıyoruz. Казан университетында гадәттәгечә шәрык телләре укыту методикасы киң танылган һәм иң көчлеләрдән булып санала. Ләкин камиллекнең чиге юк. Шуңа күрә бу шартларда укытучылар да осталыкларын үстерә, укучылар да төрек телле мөхиттә тирәнтен белем ала. Гомумән Татарстанда төрек теленә кызыксыну бик зур. Һәм КФУда 300 студент укый төрек телен шул хәзерге вакытта. Һәм бу әлбәттә мондый стажировкалар, Төркиягә стажировкалар бик мөһим роль уйныйлар бу өйрәнүдә. Һәм миңа калса бу стажировкалар бик зур кызыксыну уята балалар эчендә дә. Студентлар үзләре дә зур теләк белән дәресләргә йөриләр. Төркия һәм төрек халкының мәдәнияте белән танышалар. Татар телен белү бу яктан ярдәм итә, дип әйтәләр студентлар үзләре. Казаннан килгәннән соң күзләр ияләнә алмый әле. Әмма дә ләкин миңа Төркия бик ошый турсыда. Кешеләр шундай якты йөзле көлеп йөриләр. Татарстаннан бик нык аерыла димәс идем. Ничектер бар культурасы, мәдәнияте бар ошаш сизелә. Татар булуның җиңлекләре бар, күп сүзләр ошаш. Әмма дә ләкин татар теле кайбышакта бутай төрек телен өйрәнгәндә күп сүзләр ошаш булса да бик дөрес значениедә бирелми дигәндәй. Чит телне белү аерым мәдәният белән танышу ачкычына ия булу белән бер тигез. Шуңа күрә җәйге көннәрне файдалы уздырыр өчен Татарстан студентлары Төркиядә, Босфор бугазы буенда бай тарихка ия булган Истанбул шәһәрендә белем алалар. Төрле илләрдән килгән студентлар белән аралашалар. Аталарыбыз әйтүенчә, уку энә белән кыю казу белән бер тигез. Шуңа да карамастан безнең студентларыбыз җәйге ял көннәрендә тырышып белем ала. Махсус татарлар тапшыру өчен Касым Нурдинов, Илсур Нафиков, Истанбул шәһәре, Төркия. Казаныбызның тарихи биналары, истәлекле урыннары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген Тарихи ватан сәхифәсендә халкыбызның атаклы композиторы Салих Сәйдәшевнең һәйкәле турында сөйләрбез. Салих Сәйдәшевка һәйкәл Татарстан һәм Сул як Булак урамнары киселешендә Казан Федераль университеты бинасы каршында урнашкан. Салих Җамалетдин улы Сәйдәшев күренекле композитор, мөгаллим һәм дирижер, татар профессиональ музыкасына нигез салучы.
Салих Сәйдәшев истәлеген мәңгеләштерү идеясе 1989 елда туа. Нәкъ шул елны иң яхшы һәйкәл проектына конкурс игълан ителә. Ул 3 тапкыр 1993, 2000, 2002 елларда уздырыла. Җиңүчеләр дип скульптор Мәхмүд Гасыймов һәм архитектор Герман Бакулин билгеләнә. Һәйкәл 2005 елның 12 августында куела. Салих Сәйдәшев сыны бронзадан эшләнелгән, биеклеге 5 метр, гранит нигезгә утыртылган. Һәйкәл хәрәкәттә тасвирланган. Салих Сәйдәшевнең уң кулында дирижер таягы, сул кулы билендә. Бүгенгә менә шулар. Милләт язмышы безнең кулларда. Ана телебездә рәхәтләнеп аралашып яшик. Сау булыгыз.